Мәскәү өлкәсе татарлары мөхтәриятының җитәкчесе. Озак еллар эшлисез Мәскәүдә инде. Хәзер милли эшләр буенча профессор булып беттегез. Күптән түгел Уфада Владимир Путин киңәшмә үткәрде һәм яңа чаралар кабул ителде. Ниндидер булса проблема чыкса, хәзер милли эшләр өчен губернаторлар, шәһәр, авыл, район башлыклары да җавап бирә һәм башкалар. Ничек кабул иттегез сез Мәскәү яны татарлары бу эшне һәм үзегез татар эшлеклесе буларак? Минемчә, бу указ бик урынлы булып чыкты. Ул бик кирәк. Чөнки моңынча безнең эшләгән эшләрне алып барганда, шулык администрация башлыкларын һәр вакыт сөйләргә туры килә. Бу кирәк, бу кирәк. Алар әйтәләр, безнең моңа закон юк, безнең моңа акча юк. Шулай итеп төрле сәбәп табып, эшләрне эшләмәскә тырышалар. Менә бер шәһәрдә яки районда тыныч торалар, икенчесендә милләтләр кыен, яшьләр һәм алар тавышлана. Аның өчен мактарга яки тәнкыйтьләргә мөмкинлек туачак инде. Әлбәттә, ул бик кирәк. Менә дәвам итәм, чынлап та һәр бер шәһәрдә менә шушы эш бармагач, һәр бер милләт үзенчә яшәү. Бер-берсенә үзенең культурасын җиткерү, үзенең тарихын җиткерү, анда нәрсә юк, ул система юк бөтенләй. Шуларны белмәгәч, барып русча әйткән бер сүзне әйтәм, невежество дигән нәрсә бар. Шул булгач, наданлык булгач, шушы наданлыкта төрле бәрелешләр килеп чыга. Чөнки ул надан кешене төрле якка җибәрергә була. Әйтергә, менә синең дошман, бу менә сезгә Мәскәү яны татарларына нәрсә кирәк татарларга? Хөкүмәттән, өлкә губернаторыннан һәм нәрсәгез бар? Безгә башына кайтканда иң беренче менә указ монда бик урынлы. Губернатор ягыннан нәрсә кирәк? Безнең милләтләргә күбрәк игътибар кирәк. Моңынча безнең алып барган эшләр ул консультатив советлар безнең бар. Алар бик сирәк җыела бүгенге көндә дә. Менә шушы эшләрне активрак алып барырга кирәк. Бу бер яктан. Икенче яктан, әлбәттә, менә шушы җәмгыятьләргә финансовый яктан да ярдәм кирәк. Мәскәү өлкәсендә ул яктан 2 еллык кына закон чыкты. Менә шушы җәмгыятьләргә ярдәм итү турында грант буенча. Менә шул законны рәтләп эшли башламадан эшләтеп җибәрү нормаль гына. Димәк, мораль яктан ярдәм, политик яктан ярдәм һәм финансовый яктан ярдәм булса, безнең активистлар җитәрлек эшләр барачак. Бу бер яктан. Икенче яктан менә мигрантлар турында сүз чыкты. Әйтимме беренче сүз? Мигрантлар ягыннан Мәскәү өлкәсендә шулай мигрантлар бик күп. Әлбәттә, алар аркасында төрле менә иштән була әйткәндә инде менә мондай иштәге теге каршылыклар туя. Хәтта мин үзем Дубда шәһәрендә торам, миңа анда сөйләделәр, Дубда да общественный палата бар, шул общественный палата мигрантлар турында сөйләшкәннәр. Шундый даже интеллигент кешеләр әйткәннәр, менә ул мигрантлар белән мин бер автобуста йөрисе килмәй. Менә шундый фикерләр туа. Интеллигент кешеләр. Димәк, менә шушы булмасын өчен, шушы эшне алып барырга кирәк, шушы мигрантларга игътибар булсын, аларга не булсын, уважение, хөрмәт булсын. Алар монда килеп чыкканнар үзләре өчен генә түгел, алар монда килеп чыгарга мәҗбүр булганнар, чөнки алар гаиләләре монда тоталар. Шуңа күрә аларга ярдәм итәргә кирәк. Менә шушы эшләрне алып бару өчен дә агарту эшләре барырга тиеш. Менә җинаятьчелек бар, кеше үтерү бар, көчләү бар, тәртип бозу һәм Россия законнарын бозу бар. Законнар, алар преступниклар, җинаятьчеләр. Шуңа күрә алар инде закон буенча шулай җавап бирергә тиешләр. Монда милләтне кусарга ярамый. Менә ул яктан мин бер мәсьәлә дә бирәм. Менә иң шундый кыска гына бер мәсьәл, Звенигородчыларда Мәскәү өлкәсендә күптән түгел бер чара булды. Анда бер Дагестан егете коткарды судан батудан 2 кызны. Берсе рус, икенчесе Дагестан кызы. Үзе һәлак булды. Аны теге нигә су тартып керткәндә 1 елга икенчесенә керә, шунда батты. Менә шуның турында хәзер статья әзерләнә. Дагестан егете. Менә шундый героик нәрсәне күрсәтә. Митинг юк бу турыда, рәхмәт дигән. Рәхмәт дигән нәрсә бик чыкмай. Менә шундый нәрсә күтәрергә. Чөнки кеше булырга тиеш, милләтенә карамастан. Шул позитив якларны күрсәтергә кирәк. Юл яктан әйткәндә тагын бер сүз әйтәм, менә безнең Мәскәү өлкәсендә безнең политиканың берсе, безнең җәмгыять эшенең без шул дустык йортлары, Центр национальной культур оештыруның инициативасы белән чыгабыз Мәскәү өлкәсендә. Ул программага кертелгән һәм ул эшне алып барырга тырышабыз. Һәм быел менә шундый центр безнең төзелде Дубна шәһәрендә, мин тора торган шәһәрдә администрация бергә эшләп,
ул хәзер эшләй бара, ул балалар белән эшләргә хәзер планнарда. То есть агарту эше алып барырга. Менә Долгопрудный шәһәрендә, менә безнең Ринат әфәнде, ул инициатор Долгопрудный шәһәрендә без уздырдык, ачтык сентябрьнең ахырында Центр татарской культуры и искусства. Татар культура һәм сәнгать үзәге әйе. Менә ул аның авторы. Шуңа күрә менә шундый эшләрне алып барырга тырышабыз. Бөтенесе дә администрация белән эшләрне җөйләп алып барырга тырышудан, агарту өчен алып барудан. Менә шушы безнең политика. Шуны алып барырга тырышабыз.